Очраклы күнегүләр. Ой. Ой, сез мине куркыттыгыз. Нәрсә бу? Игътибар ит, махсус кием. Менә, кара, Лева. Махсус тимер аяклар. Я, беләсеңме, мин ничек тиз йөгерәчәкмен? Ого-го-го! Тоша, минемчә, махсус күнегүләр махсус киемгә караганда мөһимрәк. Шулаймы? Белмим шул. Яле, Тайрай! Очабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Сәлам! Карагыз, миндә нинди кием бар! Беренчедән, кием мөһим түгел. Махсус күнегүләр ясау мөһим дип әйттем бит мин сиңа. Дөресен генә әйткәндә, күнегү дә мөһим түгел, Лева. Э, кызык түгел бу. Ә беләсезме, мин алайса барысының да җайлануын көтәм. Тойрой, син аңа көтәргә булыш инде. Бу нинди могҗиза? Я, ярар, әнә тагын бер чыгу юлы. Карыйк әле, нәрсә бу? Абау, бозда аждаһа! Тизлекне сакла. Афәрин, Лева. Берсе белән шуабыз, икенчесе белән этенәбез. Болай эшлим әле. Бәлки ишеккә тизрәк барып җитәрмен. Лева, бераз иел һәм аягыңны бөк. Ай-һай, Лева, афәрин! Ой! Алга карарга кирәк. О, Тоша, мин урында атладым һәм бер аякта шудым. Кызганыч, син күрмәдең. Мин дә шуны эшләдем бит. Димәк, син дә күнегүләр ясагансың, Тоша. Тик теләмәгән идең. Кирәк бит, ә? Ярый, икенче юлы мин сезнең белән күнегүләр ясармын. Күнегүләр ясаудан күнегү ясау өчен качмам. Тиздән аларның кирәге чыгачак. Барын булдырабыз, барына остабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.